Казанның Горький парк сәүдә үзәгендә намаз уку бүлмәсе ачылды. Ул башкаладагы шундый 7-нче бүлмә булды. Чарада Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин, Татарстан президенты ярдәмчесе Фәрит Габделганиев, Россия мөселман эшмәкәрләре ассоциациясе президенты Айдар Шаһимарданов катнашты. Намаз уку бүлмәсе Россия мөселман эшмәкәрләре көче белән ачылды. Рәсми ачылыштан соң бүлмәдә беренче намаз укылды, мөфти вәгазь сөйләде. Президентыбыз бер матур сүз әйтте, халал лайфстайл, халал тормыш рәвеше булырга тиеш дип әйткән. Шул нисбәттән без бу өлкәдә юнәлештә эшлибез. Аллаһка шөкер, 7 сәүдә үзәгендә мәчетләр ачылды. Иншалла тагын 3 урын калды. Иншалла аларда да булачак. Халал лайфстайл ул мәчетләр генә түгел, мәктәпләр дә безгә кирәк. Аннан соң мәчетләребез дә булырга тиеш, халал кафелар һәм башкалар. Шуңа күрә бу уртак вазифабыз. Иншалла бергәләшеп без аны башкарырбыз дип өметләнәбез. Киләчәктә намаз уку бүлмәләрен Казанның барлык сәүдә үзәкләрендә, хастаханәләрдә һәм уку йортларында ачарга ниятлиләр. Моннан тыш Чаллыда, Түбән Камада һәм Әлмәттә дә мондый бүлмәләр булачак. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.